Исәнмесез, хөрмәтле укучылар. Без сезнең белән физик зурлыклар, аларны үлчәү һәм үлчәү хаталары дигән теманы өйрәнүне дәвам итәбез. Дәресебезнең практик өлешен башлыйбыз. Сезгә экраннарда 4 төрле мензурка күрсәтелә. Әлеге мензуркаларның бүлем кыйммәтен һәм аңа салынган сыйыклыкларның күләмен билгеләгез. Әлеге биремне үти алгансыздыр дип ышанам. Әйдәгез аның җаваплары белән дә танышып китик. Димәк, беренче мензурканы карап үтик. Мәсәлән, 100дән 75-не алабыз, безнең килеп чыга 25 мм. Алар арасында бүлемнәр саны 5. Димәк, приборның бүлем кыйммәте 25 бүленгән 5 мл. Шулай итеп, безнең әлеге сыйыклыкның күләме 85 плюс-минус 2,5 мл. Киләсе мензуркага күчик, мәсәлән, 60-тан 40-ны алабыз, безнең килеп чыга 20 мл. Алар арасында бүлемнәр саны 2. Димәк, приборның бүлем кыйммәте 20 бүленгән 2 10 мл. Шулай итеп, әлеге мензуркадагы сыйыклыкның күләме 70 плюс-минус 5 мл. Өченче мензуркага күчәбез. Мәсәлән, 200дән 150-не алабыз, килеп чыга 50 мл. Алар арасындагы бүлемнәр саны 2. Приборның бүлем кыйммәте 50 бүленгән 2 25 мл. Шулай итеп, әлеге мензуркадагы сыйыклык күләме 75 плюс-минус 12,5 мл. Һәм инде шул ук үрнәк буенча 4нче мензурканы да карап үтәбез. 200дән 150-не алабыз, килеп чыга мәсәлән 50 мл. Алар арасындагы бүлемнәр саны инде 10. Приборның бүлем кыйммәте димәк безнең 50 бүленгән 10 ул 5 мл. Һәм сыйыклыкның күләме килеп чыга 175 плюс-минус 2,5 мл. Әлеге тәҗрибәдән чыгып, сезгә шундый сорау. Үлчәү төгәллеге бүлем кыйммәтенә ничек бәйле булуын аңлатып бирегез. Шулай ук биредә китерелгән линейкаларның бүлем кыйммәтен дә исәпләп чыгарыгыз. Әлеге биремне дә үти алгансыздар дип өметләнәм. Димәк, безнең бүлем кыйммәте кичерәк булган саен, үлчәү төгәллеге зуррак була. Китерелгән линейкаларның бүлем кыйммәтләре шулай ук сез экраннарда күрә аласыз. Димәк, беренче линейканыкы ул 0,1 см, икенче линейканыкы 2 см, өченче линейканыкы 1 см. Һәм биредә китерелгән линейкалардан безнең үлчәү төгәллеге беренче линейканыкы зуррак килеп чыга. Киләсе бирем рәтләр ысулын кулланып, вак җисемнәрнең размерларын билгеләгез. Ул җисемнәр булырга мөмкин: кәгазь битенең калынлыгы, төрле ярмалар, төрле бисер һәм башкасы. Моның өчен линейкага тидереп, бер рәткә берничә ядрә яки борчак тезегез, рәтнең озынлыгын үлчәгез дә бер ядрәнең диаметрын исәпләп чыгарыгыз. Хөрмәтле укучылар, без сезнең белән төрле үлчәү берәмлекләренә карата кулланыла торган төрле ал кушымчалар турында да сөйләштек. Мәсәлән, 1 миллиметр ул 1000нән 1 метр, 1 микрометр ул миллионнан 1 метр, 1 нанометр ул инде миллиардтан 1 метр. Һәм шулай ук зур якка таба да 1 километр ул 1000 метр, 1 мегаметр ул инде 1 миллион метр, ә 1 гигаметр ул инде миллиард метр. Һәм экрандагы таблицадан һәм үрнәкләрдән файдаланып, китерелгән үрнәкләрне дә шул рәвешле башкарып чыгыгыз.
Әлеге биремнең җавапларын сез шулай ук экраннарда да күзәтеп, үз-үзегезне тикшереп карый аласыз. Хөрмәтле укучылар, сезнең өчен бүгенгә инде соңгы бирем. Кешеләр борынгы заманнарда ераклыкны ничек үлчәгәннәр, авырлыкны ничек үлчәгәннәр, алар адым белән үлчәгәннәрме, бүтән ысуллар файдаланганнармы? Шул мәсьәләләр хакында сезгә мөстәкыйль рәвештә өйрәнергә тәкъдим итәм. Хәзергә исә безнең физика фәненнән чираттагы дәресебез ахырына якынлашты. Безнең белән булганыгыз өчен рәхмәт. Татарча онлайн мәктәп белән бергә калыгыз. Киләсе очрашуларга кадәр.